Оттаның төп вакыйгаларын барлар вакыт. Исәмсез, эфирдә Әлмәт хәбәрләре, студиядә Гүлназ Гизатуллина. Бүген программада Рига, Вильнюс, Питер исемлеккә Таллинда өстәлдем. Әлмәтләр Эстония башкаласында Сабан туе уздырып кайтты. Бусагада чакырылмаган кунак балаларына алимент түләүдән кашып йөрүче Әлмәтләргә ау дәвам итә. Олы йөрәкле татар кызым, Россиянең халык артисткасы, Тормыш бүләге фондын хәмергә куйучы Шулпан Хаматова Әлмәттә иҗат кичәсе уздырды. Әлмәт Таллинда яшәүче милләттәшләребезгә туган як сәламәт тапшырып кайттым. Узган якшәмбедә биредә 4-нче Европа Сабантуе үткәрелде. Милли бәйрәмдә Польша, Литва, Латвия, Финляндия, Германия, Швеция, Бельгия, Чехия илләрендәге татар берләшмәләре вәкилләре, дипломатлар катнашты. Эстония җирендә бу көнне татар җырлары иртәдән үк яңгырап торды. Милли киемнәрдәге егет-кызлар Сабантуй кунакларын каршы алып, милләттәшләребезне туган телдә сәламләдем. Татарстан халкы исеменнән район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасарым Олег Шабалин бәйрәм котлауларын ирештерде. Таллин җитәкчелегенә бүләкләр тапшырды. Халык милли уеннарда күңел ачты, батырлар көрәштә бил алышты. Райкоп шикчеләре Сабантуйга килүчеләрне милли аш-су белән дә кунак итеп, 150 кг авырлыктагы түбәтәй формасындагы бауырсак белән сыйлады. Төрле илләрдән килгән 20-ләп иҗат коллективы, шул исәптән республика артистлары, Әлмәт үзешчәннәре концерт номерлары бүләк итте. Бәйрәм безнең өчен. Без шик тә торган кешеләргә безнең өчен зур бәйрәм. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Әлмәттә ак халатларны сурладылар. Хөнәри бәйрәмнәрен табиблар һәм шәфкать туташлары Нефтче мәдәният сарайында тантаналы билгеләп узды. Бүген Әлмәт районында 4000-дән медицина хезмәткәре эшли. Сәламәтлек саклау учреждениеләре заманча җиһазлар белән тәэмин ителә. Татарстан президенты һәм Татнефть компаниясе теләктәшлеге белән поликлиникаларны модернизацияләү программасы да уңышлы тормышка ашыкла. Аның кысаларында Әлмәттә 25 000 квадрат метрга якын мәйданга ремонт ясалган. Үзәк район шифаханәсе стационары да үзгәреш алдында тора. Җитәкчелек аның программага эләгеп, реконструкцияләнәчәген ышанам. Кадрлар белән тәэмин ителеш шулай ук хәл ителә. Соңгы 2 елда 100-дән артык табиб эшкә кабул ителгән. Аларның 46-сы яшь белгеч. Тантанда фидакарларны дәүләт бүләкләре белән билгеләп үттеләр. Ел табибы Акчәчәкле республика бәйгесенең беренче турында җиңүчеләрен дә хөрмәтләделәр. Җырда җырланганча ак халатлар булганда сәламәтлек тә булыр, яшәү көче дә артыр. Әлмәт районының авыл хуҗалыгы предприятиелары пешәнгә төште. Беренчеләрдән булып купиллык азык культураларын Токарликов исемендәге җәмгыят, Кишушат, Первомайский хуҗалыклары чабарга кереште. Бүген кышкылыкны кайгырту өстендә барлык хуҗалыклар да тиртүгә. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Фәнис Шәрәфиев сүзләренә караганда, быел районда купиллык үлән мәйданнары 11200 гектар тәшкил итә. Кайбер хуҗалыклар һава торышының яхшы булуыннан файдаланып, пешән чабыны да төгәлләргә исәпли. Терлекләрне уңышлы кышлату өчен район буенча быел 8000 тонна тирәсе пешән әзерләргә кирәк. Шул ук вакытта хуҗалыкларда синаж салу да тулы көченә алып барыла. Районга караган 43 000 тоннаның 5 000 тоннадан артыгы әзер инде. Әлмәтнең кайбер йортларында яшәүчеләрнең борчылырга мәҗбүр иткән сорау хәл ителү алдында «Надежда», «Темп», «Успех», «Союз» компаниялары хезмәт күрсәтүендәге йортларда яшәүчеләргә берничә ай дәвамында квитанцияларындагы буталчыкларны хәл итәргә туры килде. Сәбәбе түләгән акчаларның исәпкә алынмавы. Торак коммуналь хуҗалык департаменты директоры Җәүдәт Сөләйманов әлеге мәсьәләдә шишелеш табылуын җиткерә. 1 июньнән 179 йорт идарәче компанияларын алыштырган. Аларга июнь өчен квитанцияләр июль аенда киләчәк. Аны Татэнергосбыт үзәге формалаштыра. Моңа кадәр квитанция буенча түләп килүчеләргә һәм кишектереп торучыларга да борчылырга урын юк дип белдерде Җәүдәт Сөләйманов. Тикшерү эшләре әле дә дәвам итә. Геологларга алмаш үсә. Әлмәтнең солнечный балалар лагере базасында яшь геологларның 4-нче республика ачык кыр олимпиадасы ачылды. Анда Татарстан командаларыннан тыш Казахстан, шулай ук Үзбекстаннан да яшь геологлар катнаша. Республикабызда яшь геологлар хәрәкәтенең тарихы зур, 40 елдан артык. Анда катнашучылар географиясе дә елдан ел киңәя. Тәҗрибә туплаган укучылар күбесе Казан, Мәскәү, Санкт-Петербург, югары уку йортларының геология факультетлары студентлары булып китә. Узган елгы җиңүчеләр Туган Кама командасы исә откан акчаларга Пермь краендагы Кунгур боз мәгарәсенә экспедиция оештырган. Быел олимпиадага 37 команда, 300-дән артык бала җыелды. Чара КФУ булышлыгы белән
Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы конотостында уза. Аны үткәрүдә Татнефт компаниясе һәм республиканың кеше нефть компаниялары финанс ярдәме күрсәтә. Тантанлы ачылышта яшь геологларны мәртәбәле кунаклар да сәламләде. Татнефть генераль директоры Наил Маганов геологияның катлаулы, әмма кызыклы фән булуын билгеләде. Мәктәп эскәмиясеннән үк аның нигезләрен үзләштерә башлау мөмкинлеге булу яхшы дип башнефтче. Компания да аның иң кирәкле белгечлекләренең берсе булуын да җиткерде. Олимпиада 24 июньгә кадәр дәвам итә. Югары нәтиҗәләргә ирешкән мәктәп укучыларына яшь геологларның Новосибирскида узачак 12-нче Бөтенроссия ачык кыр олимпиадасына юллама биреләчәк. Алимент түләмәүчеләргә ау дәвам итә. Чакырылмаган погонда кунаклар әнә шундый гаиләләргә барып керде. Балаларына алимент түләүдән качып йөрүчеләр саны кимеми Әлмәт районында бу юнәлештәге бурычлар саны 19 миллион сум тәшкил итә. Хәзерге вакытта суд приставларында 501 эш исәпләнә. Алар арасында төрлесе бар. Кемнеңдер бурычы 1,5 миллионга җиткән, икенчеләр хокук сакчыларыннан качып йөри. Рейд барышында суд приставлары әнә шундыйларның хәлен белде. Алимент түләмәүчеләр дип иратларына күзалларга күнексәк тә, араларында хатын-кызлар да еш очрый. 501 эшнең 25-е гүзәл затларга рәсмиләштерелгән. Гаризаларны ялгыз әтиләр яки балалар язган. Кагыйда буларак әлеге ханымнар әхлаксыз яшәү рәвеше алып бара. Җаваплылык хисе тоймый. Әмма суд приставлары беркемне дә кызганмый. Яшәү урыны буенча табылмасалар, хезмәт урынына да рейдлар оештырыла. Катгый чараларны еш кулланырга туры килә ди суд приставлары. 10 тәүлеккә кадәр административ арест калу, төзәтү эшләре, исәп-хисап счетларына милеккә арест салу, машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм итү һәм чит илгә дә аларга юл ябык, булардан да катырак җәза җинаять җаваплылыгына мөрәҗәгать итүләрдә еш күзәтелә. Татар кызы Әлмәтләргә йөрәген ачтым, тормышы иҗаты турында сөйләде, шигырьләр укыды. Россиянең халык артисткасы Тормыш бүләгет фондын гамәлгә куучы Шулпан Хаматова Әлмәттә иҗат кичәсе уздырды. Актриса алып килгән яңа программаның исеме дә үзгән пунктир белән. Тормыш мизгелләрен Шулпан шул рәвешле бер программага туплап, тамашачыга җиткерде. Аңа чыгыш вакытында талантлы пианистка Полина Кондраткова ярдәм итте. Моноспектакль тирән эчтәлекле, ачыктан ачык үз тормышын сөйләгән артистка өчен ул иң катлаулы рольләрдән дә авыррак. Гаиләсе, артистлык юлы, Тормыш бүләк ит хәйрия фонды турындагы тарихлар тамашачыны да уйга салды. Пастернак, Цветаева, Ахматова, Белла Ахмадуллина шигырьләре хис кичерешләрен тагы да тулыландырды. Шулпан Хаматова тормышында хәйрия фонды зур урын алып тора. Ул яманшыш белән авыручы балалар өчен булдырылган. Проект современник театрында уздырылган хәйрия концертыннан соң яши башлыйм. Шул көннән соң артистлар, волонтерлар, хәйриячеләр берләшергә була. Әлмәт сәхнәсеннән Шултан фонд эшчәнлеге тагы да киңәйтергә җыенуларын белдерде. Балаларга куркынычсыз хәрәкәт белән чиста шәһәр шундый исем астында Әлмәттә 9-нчы бәйге булып узды. 80-ләп укучы һәм балалар бакчаларына йөрүчеләр бу көнне үзенчәлекле костюмнар тәкъдим итте. Алар 2-нче чималдан ясалган яктылыкны кире кайтаручы элементлар белән дә бизәлгән. Кызыклы геройлар, купшы күлмәкләрдәге кызларның сәхнә тотуы тулы тамашаны хәтерләтте. Беренче карашка киемнәрнең полиэтилен пакетлардан, катты кагаздан, кулланылыштан чыккан шималдан ясалган булуын аеру да авыр. Балалар шул рәвешле табигатьне сакларга кирәклекне искә төшерде. Өлкәннәрне дә кисәтте. Соңгылары киләчәкнең ышанычлы кулларда булуын билгеләде. Бәйге юл хәрәкәте кагыйдәләрен дә ныгытты, бүләкләргә дә бай булды. Биредә сәхнә тоткан бер генә укучы да дипломсыз һәм бүләкләрсез калмады. Әтеп бүләккә оештыручылар аквапаркка юллама тапшырды. Мөмкинлекләре шикле балалар тәрбияләүче гаиләләргә дә игътибар бүлделәр. Аларга дәвалау курслары узу өчен матди ярдәм күрсәтелде. Җәйге чорда быел 6 велосипедче юлларда зыян күргән, кемдер үз гаебе белән, икенчеләр машина йөртүчеләрнең игътибарсызлыгы нәтиҗәсендә. Бәхетсезлек очракларын булдырмас өчен шәһәрнең велосипед берләшмәсе «Мин велосипедче» акциясе уздырды. Куркынычсызлык кагыйдәләрен яңарту максаты белән йөрүгә генә түгел, велосипедның төзеклеген тикшерү, саклану чараларын куллану, үз-үзеңне тоту буенча да күрсәтмәләр бирелде. Тәҗрибәле велосипедчылар барысын да үз үрнәкләрен дә җиткерде. Ике тәгәрмәчле транспортта зыян алу куркынычы зур. Бу юл транспорт вакыйгалары белән генә бәйле түгел, егылу да кайчакларда сәламәтлеккә хилафлык китергә мөмкин. Булар турында велосипедчыларга белешмәлекләр таратылды. Аларны прокат нокталарында да калдырдылар. Шуның белән тапшыру тамам, төгәл бер атнадан соң очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.